Башкортстандың кесе һәм урта эшкуарлыгы сетелдәр менән тышкы сауда бәйләнешләре булдыра. Ошо хакта һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Опора Россия җәмәгать оешмаһының Башкортстан бүлекчәсе рәисе Ләйсән Николаева. Һаумыгыз, Ләйсән Әфисовна. Ләйсән Әфисовна, Башкортстан эшкуарлары, улар бардик үзебездә генә эшмәкәрлек алып бармай, сетелдәр менән тышкы бәйләнешләр булдыруда әүдем катнаша. Бuna ошо юнәлеш турында интекләбрәк һөйләгез иде. Әлеге вакытта нинди илләр менән бәйләнешләр тыгыз була башлады? Бүген безнең эшкуарларыбыз, республикабыз эшкуарлары чит илләрдә үзләрен күрсәттеләр дип әйтсәм дә була. Чөнки менә эшләп килгән дәүләт ярдәмнәре программалары экспорт буенча алар үзләренең файдасын күрсәтә башладылар. Чөнки бүген көндә продукция җитештереп, аны чит илгә чыгарыр өчен теләк кенә кирәк түгел, әлбәттә бу сертификациялар кирәк, әлбәттә логистика, безнең эшкуарлар кеше эшкуарлар битендә алар логистиканы туплар өчен бергә җыелышып, бергә җибәрүчеләр дә бар. Шуңа вот экспорт үзәге республикабызның Министерство внешнеэкономических связей буенча эшләп килгән программаларда бик актив катнашалар һәм логистикасында шутлап сертификатларын алып чит илләргә бик актив чыга башладылар. Бигрәк тә без үзебезнең туган дип әйтсәк тә була инде илләребез, Үзбәкстан, Казакстан илләре, Белоруссиягә бит инде күп кенә эшкуарларыбыз барып, яңа бәйләнештә булдылар әлбәттә. Бүген продукциягә килсәк, безнең ашамлыктан гына, башта ашамлык күбрәк чыгарсак бит инде ул җиңел, әзер эшләнгән консервалар иде. Бүген көндә безнең косметикаларыбыз да килеп чыкты бит инде. Безнең эшкуарларыбыз, хатын-кызларыбыз әле ул олы объемда дип әйтәйек инде, күләмдә шушы Үзбекстан илләренә чыгара башладылар. Косметика, ниндәй косметика? Бу шампуньнар, әлбәттә, душ, мунча керү әйберләре, алар инде сорап алалар бездән. Һәм шуны әйтәсем килә, менә республикада эшкуарлар чит илгә чыксын өчен иң мөһиме, әлбәттә, безнең җитәкчеләребез бергә делегация белән эшкуарлар белән барып, безнең республиканы, эшкуарларны күрсәтү, минемчә, иң мөһиме, иң дөресе, җитәкчеләр баргач, республика җитәкчеләрен, әлбәттә, ул илдә икенче төрле каршылау, бу ышанычлы каршылау дип әйтәсем килә. Безнең шулай делегация төркемендә күргәч, эшкуарлар инде безгә, безнең яңа партнерларыбыз ышанып, яңа контрактлар төзиләр. Бер үзләре генә эшкуарлар барып, менә эзләп, табып йөрергә туры килсә, ул әлбәттә авыр булыр беренчедән, икенчедән бит инде үзегез белеп торасыз, төрле алдаулар да була, ансын әйтмәй китәбез, төрле проблемалар булырга мөмкин. Менә безнең һәрбер илдә, без эшләгән илләрдә үзебезнең бит инде представитель дип әйтәмдер, әйткәндә бар. Ул Казакстанда да, Үзбекстанда да, Кытай илләрендә, Кытайда да. Бүген көндә безнең шулай ук Төркиядә бар, әлеге үзебез Опорадан ачып җибәрәбез инде яңа илләр, бу Гарәбстан илләре бит инде, Кубага да безнең эшкуарларыбыз барып кайттылар. Башкортстан эшкуарлары. Башкортстан эшкуарлары әлбәттә. Инде Кытай Башкортстан эшкуарлары менән хезмәттәшлек итәйек дигәнне бу һүзгә без өйрәндек. Хәзер инде Кубала, димәк. Әлбәттә, Куба, Катар республикаларында безнең менә үзебезнең Опора Россиянең республикабызның представительләре бар. Без горурланабыз. Менә ошонда экспортка сыгарга ул нимә булышлык итә? Әйтегез, әлбәттә ул яңгыдан гына сыгып булмай бундай зур киңлеккә. Нинди программалар? Иң мөһиме, безнең әле безнең караучылар булса, бәлки эшкуарлар ничек чыгай микән диючеләр булса, сорау, спрос-предложение бит безнең эшкуарлыкта иң мөһиме. Төп закон Шуңа нинди сорау бар, нинди товарга сорау бар икәнен башта анализ үткәрергә кирәк. Соңрак инде үзебезнең товарны, сыйфатын, хакын шушы сорауга теге коммерческое предложение без бит инде туплап җибәрергә кирәк. Килделе интернеттан табып, мин теләдем дип, ул дөрес тә түгел, ала кирәкми дә һәм куркыныч та.
Бына эшкуарлар һәрвакыт әйтә, безгә иң зур ярдәм ул камасауламагыз дип шулай да бына дәүләт тарафыннан ниндидер субсидиялар, бәлки экспортка сыгарылган товар итештерүчеләргә һәм башка ундай ниндидер ярдәм бармы? Бар, әйтеп киткәнем инде менә сертификациялар буенча бит инде ярдәм. Һәм бүгенге көндә без белеп торабыз, менә хәләл продукциясе Башкортстанда күп җитештерелә. Ул хәләл продукциясын чит илләргә чыгар өчен әлбәттә шул сертификатлар кирәк. Торгово-промышленная палата бит инде үзенең юлы буенча хәләл продукциясенә сертификатлар бирә. Бу да бит инде улы ярдәм. Һәм таможня буенча документлар, шул ук логистика калса, субсидиялар бар бит инде. Транспорт расходларын субсидиялап кайтарып була. Но моның өчен әлбәттә дөрес документлар төзергә кирәк, дөрес ачык логистика белән кулланырга кирәк. Әлбәттә барысына да документлар таможнядан үткән булырга тиеш. Бу яһәттән һеҙҙең ойошма ярдәм итә эшкуарларға. Без ярдәм итәбез, консультациялар да бирәбез, субсидиялар ачылгач инде, алар вакытлыча бит инде. Без шуңа әзерләп эшкуарларны документларын әзерләп куярга тырышабыз әлбәттә. Гомумән әйткәндә, Ләйсән Рафисовна, һеҙҙең ойошма ул бары тик эшкуарларға ярдәм һәм башкаһын күрһәтеү өсөн генә түгел, тагы ла икенсе миссияға да бар. Һеҙ эшкуарларҙың бөгөн социаль яктан яуаплылыгын да күҙәтәбеҙ. Ошо көндәрдә һеҙҙең ойошма курс халҡына ярдәм итә. Ошо хаҡта ла һөйләһәгеҙ ине. Сөнки изге эштәр тураһында һөйләргә кәрәк. Кайбер чагында уйлап та куям инде, менә эшкуарлар әллә өйрәнеп киттеләрме ярдәм итәргә, әллә инде үзләренең гражданский долг дибез бит инде. Без сообщение язып кына салабыз, менә шулай курскига хәзер товарлар җибәрәбез дип бит инде. Кемдер акчасын күчерә, кемдер товарын алып килә, кемдер менә безнең эшкуарларыбыз, шундый эшкуарларыбыз бар, хакын төшереп, себестоимость дип әйтәм, дөресчә әйткәндә, үзләренең товарларын мендәр, юрган, менә иң кирәкле, һәркемгә дә алар бүгенге көндә кирәк бит инде. Безгә шул прест дип әйтәм, җибәрәләр. Аларга мин нык рәхмәтлемен. Кайчан гына язмай, кайчан гына сорамайбыз. Әлбәттә, алар бик актив катнашалар. Шуны әйтәсем килә, тагы өстәп, менә эшкуарлар бүгенге көндә акча җыеп кына, менә мин акча җыям, акча гына бирегез дигән эшкуарларыбыз юк. Мин курыккан идем башта, шулай без дә акча сорап язсак, товарлар җибәрсәк, безнең бүтән бик дөрес эшләмәгән, бик совестлары булмаган кешеләр дә шундый сообщениелар язарлар микән, чатлар килеп чыгар микән. Без күп бит инде безнең үзебезнең Telegram каналында гына 3000-дән артык кеше шундый махинациялар булмасын дип уйлыйдыр. Аллага шөкер, андыйлар юк. Барсы да ачык җыя. Күпләр әлбәттә инде үзем әйттем, товар белән алып киләләр. Без аларга бик шатбыз, рәхмәтлебез, барып алып йөресе дә юк. Шуңа Курскига килгәндә инде бу ярдәмне әле без туктатмайбыз. Әлбәттә, безне телевизор караучыларыбыз ничек ярдәм итәргә дисәләр, һәр вакыт безнең офиска алып килә алалар. Эшкуар булмаһалар да. Эшкуар булмасалар да, бәлки оек башын бәйләйдер, бәлки бияләен бәйләйдер. Хәзер кыш бит инде, суыклар. Шуңа һәрбер ярдәмгә без һәр вакыт шатбыз. Бу теге акцияны ачтык, ярдәм сорадык дип кенә тормайбыз. Әлбәттә, бер олы машинаны тутырырга кирәк. Шуңа әкренләп җыябыз, тутырабыз, касанга җибәрәбез. Әле без һәр вакыт җыеп торабыз. Һәр вакыт кирәк булса, шуңа ул карыйбыз бит инде. Әгәр дә шушы специальный операциядә катнашкан ир-егетләре безгә кирәкле товар булса, аларга җибәрәбез. Конвойлар, безнең гуманитарный конвойлар, алар йөреп торалар. Алар һәр вакыт актив бит инде, машиналар, шуңа Единая Россия линия буенча илтеп бирәбез. Кайбер чагында инде сирәк, әмма безнең бер тапкыр гына җибәрдек, үзебездә машина җибәрдек инде. Шуңа без хәзер бик күп җыйсак, аларга илтеп бирәбез, алар аша үткәрәбез инде. Гомумән, Ләйсән Рафисовна, һуңгы вакытта нимә күзәтәбез? Бына махсус хәрби операцияга ярдәм итүчеләр арасында эшкуарлар бик күп. Унан һуң республикабызның үзенең Атайсал программаһы, Атайсал проекты булды. Унда шулай ук туган ягына якташтарына ярдәм итүчеләр арасында эшкуарлар бихисап. Безнең республиканың гына түгел, әсит төбәкләрдә яшәгән якташтарыбыз да ярдәм итә. Һәм бына Курск халкына ла әүдем рәвештә кушылдылар, нигез бит инде.
Был нимә тураһында һөйләй? Эшкуарлык бездә хәзер яңа кимәлгә күтәрелә. Әйе, русча әйткәндә осознанность дигән сүз белән әйтәсем килә, чөнки эшкуарлар бүген теге алып сатып акча эшләү ягын уйламыйлар, әлбәттә социаль яклап та уйлайлар. Атайсал программаларына килгәндә, аларны бөтендә минем уйлавымча, менә республикабызның, Радифәртчнең иң мөһиме шушы кешеләрне күрсәтү. Элегрәк, бәлки, аларга шул внимание да җитмәгән булгандыр. Үзләре бит өндәшмәй бара иде, бит. Уны ала бар иде. Хәзер менә мин үзем дә Атайсалда катнаштым авылга, менә балалар уйнасын өчен, балалар өчен улы тренажерный площадка куйган бит инде. Мине чакырдылар, рәхмәт әйттеләр. Миннән соң хәзер безнең авыл егетләребез шишмәне эшләп куйганнар. Шундый матур, чәчкәләр тартып, скамейкалар, тауларга скамейкалар куйганнар. Һәр берсе һәр вакыт менә шулай ярышып бер-берсе белән матур-матур эш эшләйләр. Һәм алар әлбәттә башта районда рәхмәт сүзләрен ишетәләр бит инде. Һәр кемгә дә рәхмәт дип әйтсәләр, ул аның өчен безнең эшкуарларыбыз таулар кичерергә дә әзер минем уйлавымча. Шуңа мин инде үзем рәхмәтлемен шулай менә авыл советыннан башлап районга, республикада һәр вакыт шулай күтәреп, күрсәтеп тору, ул иң мөһиме, иң дөресе. Бу сорап та торасы юк, сорап та торасы түгел, эшкуарлар үзләренең теләкләрен белдереп шулай бик актив катнашалар. Зур рәхмәт сезгә. Эшегездә уңышлар теләбез һәм эшкуарлар яңа киңлекләргә сыккан республикадан дигән теләктәбез. Хөрмәтле тамашачылар, Опора Россия җәмәгать оешмаһының Башкортстан бүлекчәсе итәкчесе Ләйсән Николаева һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.